Hayırlı kөн muhterem televizor караучылар. Бүген 17 мартка туры килгән җомга иртәсендә сезнең белән туры эфирдә мин Назым Сәфәр булырмын. Математика кешегә фән буларак кына түгел, көндәлек тормыш алып барыр өчен дә кирәк. Әйтик, без иртән торгач та чәебезгә яки кофега ничә кашык шикәр кымы саласында, ничә сәгатьтән соң аш өлгертәсендә санап эшлибез. Кыскасы, бер акыл иясе әйтмешли, математиканы башны тәртиптә тоту өчен өйрәнергә кирәк. Аңлашыладыр, бүгенге кунагыбыз да математик булырга тиеш. Рауил Ниязулы Алишев 1980 елда Зәй районының Кадир авылында туа. Шунда 8 еллык мәктәпне татарча укып тәмамлаганнан соң, укуын Түбән-Кама шәһәрендәге татар төрек лицейында дәвам иттерә. Татарстан һәм Россия күләмендәге математика олимпиадаларында җиңүче булып таныла. Казан дәүләт университетының механика-математика факультетын тәмамлап, үзе укыган шәһәргә укытырга кайта. Берничә ел дәвамында Түбән-Камадагы физика-математика үзәгендә укыткач, Иннополис университетында дәресләр бирә. Казан мәктәпләрендә эшли. Бүген Казан халыкара мәктәбендә математика укыта. Хәерле иртә, Рауил әфәнде. Хәерле иртә. Вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт беренчедән. Икенчедән, менә бер акыл иясе булай дип әйткән. Ике кеше бу дөньяда ике кеше очрашсын өчен бик күп нәрсә туры килергә тиеш. Математиканың асылы менә шунда дигән. Димәк, шуннан да математика ул әле фәлсәфәдә дигән сүз булып чыга, бу аның акыл иясенең сүзенә караганда эме, логика, мантык дигән сүздә монда эме, физика, химия дигән сүз эме, то есть бөтен фәннәрне үз иченә ала дигән сүз. Килешәсезме бу сүз белән? Әлбәттә килешәм. Һәрбер фәннең төбендә математика ята. Математика безгә фикер йөртергә өйрәтә. Фикер йөртә белгән кеше инде башка фәннәрдән, башка хәтта тел белгесендән яхшырак аңлый. Төгәллеккә өйрәтә математика, әйме? Дөресен әйткәндә, төгәллек дип тә әйтмәс идем мин аны. Фикер йөртү. Анда һәрбер нәрсәнең үзенең максаты бар. Ул математика өйрәнгән кеше һәрбер процессның нинди максат белән безнең тормышта барлыкка килгәнен яхшырак төшенә. Менә без математика турында сөйли башлаганда, аның ул айрым кешеләрнең генә сәләтле кешеләрнең генә эше дип әйтәбез инде. Аның башы эшли математикага дип әйтәбез, математик фикер йөртә дип әйтәбез. Тормышта менә сез әйтәсез, тормыш шуңа корылган, математикага корылган, әйме? Безнең тормышыбыз бер өлкәсендә дә математикасыз булмый шикелле. Нишлә без менә шулай итеп фәнне айрым бер кешеләрнең генә сәләтле кешеләрнең генә эше дип кабул итәргә өйрәнгәнсең, мәктәптән башлап? Бу сорауга тәгән генә җавап биреп булмый инде, әлбәттә. Күп очракта менә мин аны әйтерим спорт белән чагыштырырым. Менә спорт белән. Без бит карыйбыз инде спортта ниндидер нәтиҗәләргә ирешү өчен күп эшләргә кирәк. Һәм килеп чыккан сыман күренә олимпия чемпионы булу өчен күп эшләргә кирәк. Һәм ул бик талантлы, бик сәләтле кешеләрнең генә нәтиҗәсе кебек күренә. Ләкин моннан килеп чыкмый, башкалар спорт белән шөгыльләнергә тиеш түгел дип. Башкалар да түгел. Кемдер яратып кына шөгыльләнергә мөмкин? Әле ул спортсменнарга караганда нәрсә бәйтим, яратучылар өчен, яратып кына шөгыльләнүчеләр өчен спортның файдасы күбрәк. Математикада шулайрак. Математикада шулайрак. Күп очракта безгә математика безнең баш миен әзерәк яхшырак эшләтеп җибәрү өчен, баш миен тәртиптә тотар өчен. Тәртиптә тотар өчен, ул шул күнегү инде ул. Ул шул күнегү. Шул спорт. Шулай да менә яңадан мин тәфтишлим, һәр балага да салынганмы ул сәләт? Ул сәләтне үстереп буламы? Әллә ул айрым бер кешегә генә салынган сәләтме? Әйтик, менә математикага. Математикадан әлбәттә бар кайбер балалар кемгәдер бик җиңел бирелә, кемгәдер авыррак бирелә. Әгәр бала сөйләшергә өйрәнгән икән, математика сәләте бар инде аның. Аның бөтенесе дә математика буенча олимпия җиңүчесе булмас инде, ләкин математика сәләте бар инде. Әгәр сөйләшергә өйрәнгән икән,
Сезнең математика килүегезнең төбендә очраклылык ята дип беләм мин, әйме? Үзегезнең аралашу буенча, әйме? Чөнки сез авыртып киткәннән соң, математикадан артта калганнан соң, сезне математик укытучы сезнең белән аерым шөгыльләнә башлаган һәм сездә менә шушы сәләтне ачып җибәргән. Димәк, бу тагын бер мәртәбә раслый инде. Димәк, баладагы сәләтне ачып була, әгәр дә аерым эшләгән чакта. Әлбәттә, мин үзем кичкенәрәк чагында биология, география кебек фәннәр миңа тагы да кызыграк тоела иде. Мин үзем ярата идем төрле журналлар укырга, анда әллә нинди яңа төрле урыннар, төрле җирләр, яңа төрле үсемлекләр, нинди җәнлекләр ачыш ясарга. Ул бит инде кичкенә чагында бер авылда яши торган балага ул дөньяның шундый зур, кызыклы булуы, ул бик зур ачыш инде ул. Зур ачыш әле телевизордагы бик карамый инде анда. Бик әллә ни күп бер ике канал булгандыр инде анда, беренче, икенче дип атала тора. Интернет һәм гаджетлар турында бер гәмкин. Ләкин менә ул чагында минем өчен Юный натуралист дигән журнал бик әһәмиятле иде инде. Аннан соң математикага ничек килеп кердем, ул действительно бер шунда очраклы, бик авырып китеп, сары чиры белән чирләп бер ширикне гел калдырдым, укырга бармыйча. Аннан соң чыккач инде минем классташлар, сыйныфташлар инде алга узып киткәннәр инде, ул вакланмаларны кушу алу, тапкырлау бөтенесен узганнар. Мин бер нәрсә дә аңламыйм, карап утырам шулай итеп. Аннан соң менә шулай өстәмә әзерләнә башладым. Анда укытучы мине без 5нче класстагы балалар инде анда алданрак бетерә дигәндә, аның әле дәресләре бар иде. Мин шунда арткы партага утыртып, шунда биремнәр биреп, нәрсәдер аңлатып, Бирштан шундаймы? Мин шулай итеп теге артка калган балалар белән шөгыльләнергә һәрбер укытучының үзенең обязанности дип әйтергә бул чагында. Бурычы бар иде. Шуңа күрә шулай итеп мин теге артка калган баласыман башлап җибәрдем инде андары. Ләкин ул мин шиша барган сайын ул миңа авырак мәсьәләләр билгән инде, тагы да авырак, тагы да. Спорттагы шикелле инде. Спорттагы сыман инде. Бусын җиңде, яңасына яңа үрләр. Шулай итеп әкрен генә бара-бара бер ярты ел узгач инде ул инде 6нчы сыйныфка кергәч ул мине шул район олимпиадасына 7нче класслар арасында кертеп җибәрде инде. Вот. Шуннан нәтиҗә казангач ул районнар арасында беренче урын, әле ул шәһәрләрне кертмичә генә инде. Аерым келген бу нәтиҗә миңа канат бирде инде, менә нәрсәгә әйтим. Яңадан күбрәк үсендереп җибәрде. Үсендереп җибәрде. Менә гел укыйсы килә башлады. Аннан менә шул 6нчы класслар булгандыр инде, сыйныфлар Фәнил абый яңа методика белән безне укыта башлады. Ул методика буенча һәрбер бала үзенең мөмкинлеге буенча шәхсән алга таба бара. Үсешкә бара. Үсешкә бара. Шуңа күрә кемдер кайсыдыр бала инде алга китеп бөтен темаларны бетерергә дә мөмкин. Кемдер башлангычта бара. Ләкин һәрбер кеше аерым үзе укый инде, менә бөтен үз программасы белән бетергә була инде. Шулай итеп бара-бара мин инде 7нче класста 9нчы классның яртысын бетергәнем инде. Шулай килеп чыкты. Шулай булып чыкты. Шулай булып чыкты. Менә бу сүзегезне бүләмим. Менә шуннан да безнең мәктәпнең кайсы җирдә хата җибәргәнен хәзер мин аңладым шикелле. Менә сезнең бу сөйләшүегездән. Безнең мәктәптә 5легә укыйсыңмы, 3легә укыйсыңмы, укытучы бер төрле дәрес бирә, бер төрле иеше бирә һәм бер төрле темпта сине алып бара. Математикадан түгел, bütün фәннәрдән дә дип. Bütün фәннәрдән. Тигезләү принцибы, әйме? Башны әзрәк үскәрәк күтәрсәң, синең башың киселә. Ну, теге нәрсәдә түгел инде һәр вакытта. Ләкин сиңа замечание саяхатлар, сине утыртачаклар урыныңа ашыкма дип әйтәчәкләр. Ул менә шундый бер дәрәҗәдә барырга тиеш дип, әйме? Менә сез менә бүген телевизор караучылар аңлаганнардыр инде, әйме? Математиканы сез бөтенләй икенче төрле күзәттән чыгып өйрәтәсез балаларга, әйме? Үзегез мәктәптә менә шу аерым килеп дип әйтәбез балаларга, әйме? Sizin укытучыгыз Таймасов Фәнил урнызмакта булсын, иртәрәк киткән дөньядан, әйме? Шул алым белән укыткан сезне, һәр сез шуны ничә елдан бирле дәвам итәсез шул бу методологияны, әйме? Шул алымнар белән. Нишләп
Bu әлбәттә риторик сорау. Моңа җавап юктыр инде, ләкин мин сезнең фикерегезне беләсем килә. Нишләп мәктәп бүген бөтен кешене тигезләү ягында? Аңа кирәкме математиклар, үзегез әйтмешли, тормышны дөрес кабул итә торган, тормышта дөрес ситуациялардан дөрес чыга торган, югалып калмый торган математика шуңа өйрәтә бит инде безне. Шуңа өйрәтә. Монда төп җавап бәлки шулай итеп контрольдә тотарга уңайлырактыр. Тикшерергә уңайлырак, кемнең нәрсә эшләгәнен тикшерергә уңайлырак. Шуңа күрә шулай инде ул. Менә кемдер үзенчәлекле бер төрле укыта башлый икән, аны бик кабул итмиләр инде. Аны тикшерергә дә бик уңайсыз. Аннары ни әтиәниләр, ни балалар үзләренә нәрсә кирәк икәнен алдан белмиләр бит алар. Алар уйлыйлар, бүген былай миңа кирәк, иртәгә башка төрле кирәк. Ләкин башны бит инде бер көндә былай гына иттереп үзгәртеп булмый. Аны алдан ук белергә кирәк. Шуңа күрә яхшы укытучының менә шул күз аллавы, мин бүген бер төрле теманы үтәм икән, дәрестә балаларга аңлатам икән, мин инде аңлыйм бу теманы 3 елдан соң ничек кулланачак бала, 5 елдан соң ничек кулланачак. Шуны күз алдында тотып, мин аңа бүген сөйлим. Һәм кайчан мин бүген сөйлим, андар тагын 2нче елга сөйлим, андар 3нче елга. Шуны сеңдерәсез кешегә, сеңдерәм, Ләкин ул бала үзе аңламый бу тема аңа бүген нәрсәгә кирәк икәнен. Ул аны күп кенә минем үземнең укучыларым арасында иң күп рәхмәт әйтүчеләр бар. Менә мин аларны шул икеләр куеп, бик авыр укыган, иң начар укучылар, алар килеп аны рәхмәт әйтәләр. Алар әле мен укыганда минем белән телгә килеп анда әзерәк каршы торган кешеләр, аннан соң менә сез бик күп нәрсә миңа салдыгыз дип, анда уже акыл кергәч инде үзләре килеп әйтәләр. Аңлаганнан соң инде. Ул тәҗрибә белән килә, шулай аңлыйсың инде кешенең ничек бүген ул сиңа каршы торга, ул сине может бүген кәһәрләп бетерергә, сиңа шул теге куйган билгеләреңә, ул бит аны аңлап бетерми. Син аңлыйсың, бүген ул шулай, ләкин ул 5 елдан соң аңлаячак барыбер дип. Һәм шул сиңа көч бирә. Бүген теге бөтен нәрсәне ташлыйм диясе килми инде. Һәм ярамаган табанга дип эшләп куймыйсыз инде, димме? Чөнки мәктәптә шундый принцип яши бит инде, димме? Ярар баланы 8нче 9нчы класска кадәр алып барырга кирәк. Теге урыс әйтмешли, чем бы дитя не тешилось, имме? Менә шуңа күрә балага эште булса да куеп чыгарабыз, аннан соң бездән соң теләсә эшләсен дип. Ягъни мәсәлән, бала сез әйткәнчә математиканы түгел, фәннәрне өйрәнгәндә бу фәнне тормышта кайсы урында файдаланып буласын аңларга тиеш. Шулай булганда гына ул фәнгә кызыксын уянырга мөмкин арада. Дөресенчә шулай, ләкин күп очракта бөтен кеше менә югары классларда инде миңа бу математика тормышта ничек кирәк, миңа ул кирәк түгел, сезнең логарифмнар, синуслар бер нәрсәгә кирәк, ул миңа нәрсәгә. Шулай әйтә торган ул бөтен халык шулай дип әйтә инде аны. Мин әйтәм, бүгенге көндә математика ул белем чыганагы түгел ул. Белем чыганагы. Менә әйтәм бит, ул күнегүләргә белән аңлатканда яхшырак аңлый инде кеше. Менә спорт залга кирип, кемгә кирәк сезнең ул гантельләрне күтәрүегез? Берәр мәгънәсе бармы соң гантельне күтәрү? Менә ул аның единственный бер мәгънәсе ул сезнең скажем, тәнегезне камилләштерә, яхшырта, һәм шуңа күрә сез көчлерәк буласыз, аннан соң сез сәламәтрәк, энергия күбрәк була. Менә шулай итеп спорт белән шөгыльләнүчеләр бик артык шөгыльләнмәүчеләр инде менә шулай теге регулярно килеп спорт белән шөгыльләнә торган кешеләр, алар бәхетлерәк тә булалар инде. Сез Алиш академиясының җитәкчесе име? Әлбәттә, үзегезнең алым белән өйрәтә торган математикага өйрәтә торган мәктәп дип буларга кирәк инде, әйме? Йөргә теләүчеләр күпме? Менә шуны аңлаучылар бармы дип әйтмәкче булам. Әтиәниләр арасында, балалар арасында. Хайран да, ләкин соңгы елларда әзәя дип әйтәсем килә. Чөнки математика безгә кирәк хәзер конкуренция дип әйтик. Конкуренция нәрсә белән без конкурировать итәбез? Телефон белән конкурировать итәбез без. Компьютер уеннары белән конкурировать итәбез. Һәм менә баланың күзлегеннән караганда без математиклар отылабыз инде күп очракта. Монда әтиәниләрнең эше кирәк, монда балаларга аңлатырга кирәк, ни өчен менә математика белән бүген шөгыльләнергә кирәк, иртәгә башка төрле булсын дип. Ул
менә 8-9 класска килеп җиткәч, ата-ана уйлый башлый, менә ОГЭ бирергә кирәк бит безгә. Нәтиҗәгә ирешергә кирәк. Нәтиҗә кирәк, безгә университетка керергә кирәк. Бала 8-9 класста вакламаларны куша ала белми. Ул бит инде нигезен белмейме? Нигезен белми. Ул бит инде 4-5 елны юкка чыккан дигән сүз инде ул. Әле бит аны барысында өйрәнергә кирәк. Кайчагында килеп чыга, шулай менә балалар инде 9 класска килеп җиткән, менә хәзер без ОГЭ бирәбез, ул тапкырлау таблицасын да белми. Ул кайчагында әзрәк әти-әниләрнең дә менә тикшерергә кирәк инде, аны белергә кирәк. Кайчан безнең проблема килеп чыга. Проблема килеп чыккач бит инде анда ул нәтиҗә белән көрәшү авыррак булачак. Сәбәп белән көрәшкән. Сәбәп, ул бит инде алдан ук аны булдырмасаң, инде ул әти-әни өчен инде күпкә яхшы. Дөресен генә әйтәм, менә үземнең балаларымдагын кичкенәдән үк инде 1 класстан ук өстәмә математикага өйрәттем мин аларны. Мин үзем гел лицейларда эшләгәч, моныңча эшләйтем инде иң кичкенә 6 сыйныф балалары белән. Алар 7 класска лицейга керәләр, 6 класста без шулай айрым түгәрәк ясап математикадан шулай талантлы балаларны җыя идек, анда чакырайк үзебезгә. Аннары үзеңнең балалар тугач, аннары мин аңлый башладым инде, аларны иртәрәк тотынырга кирәк. Иртәрәк тотынырга кирәк, башлангычтан тотынырга кирәк һәм менә эзли башладым. Түбән Камада безгә яхшы түгәрәк юк математикадан. Юк менә башлангычлар өчен. Ясадым үзем түгәрәк өйдә. Ләкин укытучылар әйтер инде, менә аның авырлыгы бар. Авырлыгы шулай, менә үзеңнең бала сине укытучы итеп күз алдына китерми. Ул син бары әти инде. Әти кеше инде. Син әти кеше алдына әзрәк кирләнергә дә була, әзрәк. Кулланырга да була. Булай теге менә укытучы белән укучы арасындагы шундый мөнәсәбәт килеп чыкмый. Шуңа күрә мин әйттем инде олы кызның классташларын чакырдым. Безгә дәрс биргән шикелле. Менә без якшәмбе көннәре шунда җыелып, атнага бер шулай итеп түгәрәк ясап, аның шул классташлары да аннары математика кереп китте, шулай итеп андары без ачылдылар димәк. Алар монда Казанга күчтеләр андары безнең арттан дигәндәй. Вот анда бит инде шулай шул түгәрәктән инде олы кызын да кеше икесен бергә утыртып, шулай менә башлангычтан үземдәге шулай итеп түгәрәк ясап, шулар белән бергә шөгыльләнә башладым инде. Математиканы аңладылар димәкче буласыз үзегезнең балаларыгыз, дәйме? Аллага шөкер инде менә алардагын шул безнең республика күләмендә үткәрә торган математика олимпиадаларда шулай итеп призлы урыннар алып. Ясында ни күрсә. Кышканда шу булыр инде. Кызганча каршы безнең тапшыруыбыз азагына якынлашып киләбез. Бу сорауларны күчәбез. Сораулар күп калды әлбәттә. Ләкин бер очрашу гына сөйләшеп бетерә торган түгел. Сезнең тип сыйфатыгыз үзегезнең? Тип сыйфаты честный дип татарча әйтик. Аңлашылды. Иратлардагы сез югары бәя торган сыйфатлар нинди? Ул төгәллек. Хатын-кызлардагы? Хатын-кыз нәрсә үзләренең күңелләрен ача белергә тиеш инде. Вот сөйләшеп белергә тиеш, күңелләрен ача белергә тиеш. Рәхмәт. Тәфсилле җавапларыгыз өчен. Дөньяны математикадан башка күз алдына да китерү авыр. Сүздә, фикердә һәм гамәлләребездә математикларча төгәл булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.